الله أكبر الله أكبر رب العالمين وعلى رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد سفر درس بزنا دوام إتابس Өткен дәрістә біту хақында ала башлаған идек, сурға үрілілер хақында һәм ахыр замандан булачак галамәтләрне дә алып киткән идек. Һәм әз генә искә төшерик, Пәйгамбәрбез үзенең бер хадисендә әйткән иде: Сез һичшиксез үзегезгә хәтлек булган кешеләрнең тормышларына иярерсез, алар ничек яшәсәләр, сез дә нәкъ шулай яшәрсез. Карышка карыш, терсәккә терсәк, алар артыннан иярерсез. Хәтта алар йылан тишегенә, йылан оясына керсәләр, сез дә һичшиксез алар артыннан шушы тишеккә керерсез. Шуннан соң сорадылар: Эй Аллаһның илчесе, яһүдләр һәм насаралар хакында, яһүдләр һәм христианнар турындамы, алар артыннан иярербезме дигәч, Пәйгамбәрбез әйтте: Кемнәр булсын инде тагын алардан кала диде. Алардан кала тагын кемнәр булсын инде диде. Шушы хадисендә Пәйгамбәрбез аңлатты: мөселманнар ахыр заман алдына һичшиксез яһүдләргә һәм христианнарга иярәчәкләр. Алар ничек тормышларын алып баралар, мөселманнар да шулар шикелле тормышларын алып барырга тырышачаклар. Һәм бу кыямәт көненең шулай ук бер билгесе, ул да булса мөселманнарның арасында бозыклык барлыкка килү һәм мөселманнарның бозылуы. Шуннан соң башка бер хадисне алып киттек. Абу Хурайрадан риваят итеп китерилде. Ул Пәйгамбәрбез әйткән сүзне китергән иде: Ике сурга өрелү арасы 40 диде. Шуннан соң аннан сорадылар: Эй Абу Хурайра, 40 көнме, яки ул 40 ай булырмы, яки 40 ел булырмы ул дип, аннан 3 тапкыр сорадылар. Өчесендә дә ул җавап бирмәде. Өчесендә дә ул җавап кайтармады. Шуннан соң ул дәвам итеп әйтте: Шуннан соң Аллаһы Тәгалә күктән суны иңдерер, һәм сез үләннәр ничек иттереп үсеп чыга, нәкъ шулай иттереп сез дә үсеп чыгарсыз. Адәм баласына һәрбер җире дә таркалыр, һәрбер җире юкка чыгар, иллә дә мәгәр умыртка астындагы, аркасындагы бер сөяктән кала. Менә шуннан кеше барлыкка килде, менә шуннан кеше икенче мәртәбә кыямәт көнендә үсеп чыгар дип ул әйтте. Һәм әйтеп киттек: ни өчен соң Абу Хурайра әйтмәде 40 көнме, яки 40 аймы, яки 40 елмы икәнлеген? Алимнәр әйттеләр: яки ул белде, белеп тәген әйтмәде, яки ул аны белмәде, шуңа күрә әйтмәде дип. Ләкин күп алимнәр әйттеләр: Абу Хурайра аны белде. Аның әйтмәвенең максаты шунда, чөнки аны белү кешегә файда китерми. 40 ел яңгыр яуганын белсә дә, 40 ай яуганын белсә дә, яки 40 көн яуганын белсә дә, ул кешегә берничек тә файда китерми. Белдең син аны 40 көн икәнлеген, яки 40 ел икәнлеген, ул сиңа бернинди дә файда бирми. Ул сиңа бернинди файда бирми, шуңа күрә файдасы булмаган күрә Абу Хурайра баш тартты, аны хакында җавап бирмәде диделәр. Һәм шулай ук әйтеп киткән идек: сурга өрелү ул ничә мәртәбә булачак? Галимнәр арасында төрле фикерләр бар. Кайбер галимнәр әйттеләр: сурга өрелү ул 2 тапкыр булачак, кайберләре әйттеләр: сурга өрелү ул 3 мәртәбә булачак диделәр. Һәм һәрберсенең дә үзенең дәлилләре булды, ләкин дөрес фикер булып тора, ул да булса сурга өрелү ул 2 мәртәбә. 2 мәртәбә. Беренче тапкыр сурга өрелә, һәм сурга өрелгәч кешеләр бик каты куркачаклар. Сурга өрелә, кешеләр бик каты куркалар, һәм ул өрелү дәвам ителә, тукталмый, озак вакыт дәвам итә, һәм кешеләр куркалар. Куркканнан соң кешеләр һәлак булалар. Һәлак булалар, һәм шуның хакында Аллаһы Тәгаләнең аятын китерделәр һәм дә әйттеләр: وَيَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ فَفَزِعَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ. Сурга өреле
сурга өрелде, күкләрдәге һәм җирләрдәге һәр бер нәрсәдә курыкты. Күкләрдә булучылар һәм җирдә булучылар һәммә барчасы да курыкты, һәммә барчасының да йөрәгенә курку керде. Илля мән ша Аллаһ, илля дә мәгәр Аллаһ теләгәннәр генә курыкмас. Алар хакында кемнәр Аллаһ Тәгалә теләгән кешеләр, кемнәр Аллаһ теләгән затлар сурга өрелгәч ни өчен алар курыкмыйлар, кемнәр алар дигән вакытта әйттеләр, ул да булса шаһидләр. Шаһидләр алар дөреслектә исән, Аллаһ Тәгалә дә алар хакында әйтте. Сез уйламагыз, шаһидләр алар үлгәннәр дип, юк, дөреслектә алар исән, алар Раббылары каршында ризыкланалар дип әйттеләр. Һәм сурга өрелгән вакытта шаһидләр курыкмаячаклар, һәм фәрештәләр һәм дә пәйгамбәрләр дип галимнәр аңлатма бирделәр. Һәм сурга өрелү хакында икенче аят, шушы сурга өрелү ул бер тапкыр булуга икенче аят мисал иттереп китерделәр. Ануфиха фис-сури фаса'iqa man фис-самавати ва man фил-ард. Сурга өрелде, күкләрдәге һәм җирдә булган һәммә барчасы да һәлак булды. Күкләрдә булучылар һәм җирдә булучылар һәммә барчасы да һәлак булды. Илля мән ша Аллаһ, илля дә мәгәр Аллаһ теләгәннәреннән кала. Аллаһ теләгәннәреннән кала, башкалар һәммә барчасы да һәлак булдылар. Һәм аңлатма биреп галимнәр әйттеләр, ул да булса Аллаһның гаршын күтәреп торучы фәрештәләр, Җәбраил фәрештә, Микаил фәрештә һәм үлем фәрештәләре дип алар аңлаттылар. Ягъни сурга өрелү ул ике мәртәбә булачак. Беренче тапкыр өрелгәндә кешеләр бик каты куркачаклар, һәм ул дәвам итәчәк, һәм шуннан соң кешеләр вафат булачаклар. Шушы беренче тапкыр сурга өрелгәннән соң Аллаһ Тәгаләнең нәрсә эшләячәк, шуны хакында Абу Хурайра хадис китерә. Аллаһ Тәгаләнең илчесе әйтте ди: "Яқбидуллаһул арда яумал қиямah." Кыямат көнне башлангач, ягъни сурга өрелгәннән соң Аллаһ Тәгалә җирне тотып алачак. "Ва ятвис самаа бияминих." Һәм уң кулы белән күкне бөтереп җыеп алачак. "Сумма яқул" һәм әйтәчәк: "Анал малик, айна мулукул ард." Дөреслектә мин хуҗа, дөреслектә патша мин, кайда соң җир патшалары, кайда соң җирдә булган патшалар дип ул әйтәчәк. "Лиманил мулкул яум лиллаһил вахидил каххар" дип Аллаһ Тәгалә Коръәндә дә әйтте. "Лиманил мулкул яум", бу көнне кем патша дип Аллаһ Тәгалә сорар, ләкин бер кеше дә җавап бирмәс, чөнки барчасы да һәлак булдылар. "Лиллаһил вахидил каххар" дип Аллаһ Тәгалә үзе җавап кайтарыр. Лиллаһи, Аллаһның үзенә, Ал-Вахид, бердән бер, Ал-Каххар, каһрлаучы, Аллаһ Тәгалә бер үзе патша дип Аллаһ Тәгалә үзе хакында җавап бирәчәк. Менә шушы ул сурга өрелгәннән соң Аллаһ Тәгалә үзе хакында бәян кылачак һәм үзе хакында шулай әйтәчәк. Менә бүген мин патша дип кыямат көне башлангач Аллаһ Тәгалә әйтәчәк. Шуннан соң икенче тапкыр сурга өрелү булачак. Аны хакында Аллаһ Тәгалә әйтте. "Ануфиха фис-сур", икенче мәртәбә сурга өрелде. Ягъни үткән заманда Аллаһ Тәгалә әйтә, чөнки ул аның өчен бар нәрсә дә үткән заманда, чөнки ул һәр нәрсәне дә белеп тора, ничек булды, ничек булачак, һәрберсен белә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтте: "Ануфиха фис-сур", сурга өрелде. "Фаизахум минал аҗдаси иля раббихим янсилун", һәм алар каберләреннән Раббыларына таба юнәлерләр. Каберләреннән торып, каберләреннән чыгып, Раббыларына таба юнәлерләр. Һәм шуны хакында башка аятта китерелә: "Сумма нуфиха фиһи ухра фаизахум қиямун янзурун". Шуннан соң башка мәртәбә өрелер, икенче мәртәбә өрелер, һәм алар басып көтеп торулар.
һәм алар басырлар, һәм дә карап көтеп торырлар дидем. Һәм дә кафирләрнең халаты хакында Аллаһ Таала әйтте, сурга өрелгәннән соң, каберләрдән чыкканнан соң кафирләрнең халатлары нинди булачак? Я вайлана ман бa'athana min marqadina. Әй безгә кайгы булсын, хәсрәт булсын, кем безне ятып торган җиребездән куптарды? Кем безне ятып торган җиребездән торгызды дип, кафирләр шушындый сүзләрне әйтәчәкләр. Әй безгә кайгы булсын, безгә хәсрәт булсын дип, чөнки беләчәкләр, кыямәт көне җитте, Аллаһ Тааланың хөкеме башланды. Юбгасу куллу абдин ала ма мата алейхи. Һәм бүген башка шушы терелү һәм дәгән каберләрдән кубарлу буенча башка бер хадисне алабыз. Ул да булса, һәрбер кеше үзенең ниятенә карап торгызылачак. Һәрбер кеше үзенең ниятенә карап кабереннән торачак. Ан Җабир бин Абдуллаһ радиллаһу анһу قال Җабир бин Абдуллаһтан китерелә, Аллаһ аннан разый булсын, Сәмиъту Расулаллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям якул, Аллаһның илчесе әйткәнен ишеттем, юбгасу куллу абдин ала ма мата алейх. Һәрбер кул нинди уйда, нинди фикердә иде, шушы уйы белән, шушындый фикере белән торгызылыр. Ягъни каберләрнән торган вакытта, каберләрдән чыккан вакытта, үлгәндә аның уй фикере нинди иде, менә шушындый уй фикер белән һәрбер Аллаһның кулы даган торгызылыр диде. Һәм бу Муслим җыентыгында килгән хадис. Шуңа охшаган башка бер хадис Абдуллаһ бин Умардан китерелә. Аллаһ аларның икесеннән дә разый булсын, әйтте: Сәми'ту Расулаллаһи саллаллаһу алейхи ва саллям якул, Аллаһның илчесе әйткәнне ишеттем: Иза арадаллаһу биқаумин азабан асабал азаба ман кана фихим. Әгәр дә Аллаһ Таала берәр халыкка нинди дә булса берәр газапны җибәрергә теләсә, ул газапны халыкка тулысынча җибәрер. Әгәр дә Аллаһ Таала нинди дә булса бер халыкка, нинди дә булса бер төркем кешегә газапны җибәрергә теләсә, ул шушы төркемдә булган һәрбер кешегә дә шушы газапны җибәрер. Сумма бу'ису ала ниятихим. Шуннан соң һәрберсе дә үзләренең ниятенә карата торгызылырлар. Һәрберсе дә кыямәт көнендә үзләренең ниятләренә карап торырлар, Аллаһ каршына килеп басырлар. Бу Бухари һәм Муслим җыентыкларында килгән хадис. Аны кай вакыт күрергә була, Аллаһ Таала нинди дә булса бер газапны бирә, бик күп кешеләр вафат булалар. Бик күп кешеләр вафат булалар, булсын ул самолетта шартлап халыкларның һәлак булулары булсынмы, җир тетрәп булсынмы, су басып булсынмы, башкача булсынмы, шартлау сәбәплеме яки башка сәбәплеме, Аллаһ Таала нинди дә булса бер халыкка газап җибәрсә, гадәттә анда барчасы да һәлак була. Мөселман булганы да, мөселман булмаганы да барчасы да шунда вафат була. Барчасында шунда вафат була. Һәм кеше уйларга мөмкин. Яра мөселман булмаганнар, аларның гөнаһлары күп, алар Аллаһтан ерак, яра алар вафат булсалар да, ләкин анда гөнаһсыз сабилар да бар бит, ләкин анда мөселманнар да бар бит, изгеләр дә бар бит. Ни өчен алар исән калмадылар икән дип шушындый уйлар, шушындый фикерләр, шушындый сораулар кешеләр бирергә мөмкиннәр, уйларга мөмкиннәр. Ләкин Аллаһ Тааланың әмере шул, әгәр дә ул ниндидер халыкка газап бирергә теләсә, аларның һәрберсенә дә бирә. Берсен дә калдырмый. Ләкин кыямәт көнне торган вакытта, каберләрдән чыккан вакытта, аларның һәрберсе үзенең нияте белән торачак. Әгәр дә имансыз кеше икән, әлбәттә ул шушы имансыз халәтендә Аллаһка килеп басачак. Әгәр дә иманлы икән, ул шушы иманлы халәтендә Аллаһ каршына килеп басачак. وعن زينب بنت جحش أنها قالت يا رسول الله أنهلك وفينا الصالحون. Zeynep bint Jahsh'tan kiterlə bir vaqt ul aytdı: Ey Allah'ın ilçisi dedi, Әллә без хәлак булырбызмы?
әгәр дәген безнең арабызда изгеләр булсалар, әллә без халак булырбызмы, безнең арабызда хәерле кешеләр булсалар, ягъни шушындый Аллаһ газап җибәргән вакытта, әллә хәерле кешеләр, изге кешеләр дә алар белән бергә вафат булырлармыни, дип ул сорады. Кала наам иза касурал хабас. Пәйгамбәрбез әйтте, әйе, әгәр дә бозыклык күбәйгән булса. Әгәр дә бозыклык күбәйгән булса, барчагыз да вафат булырсыз. Аллаһы Таала газапны җибәрә, әгәр дәген бозыклык күбәйгән булса, һәрберсе дәген аның вафат булачак. Ай якуну иһлаку җами'ин нас инда зухурил мункар ва и'лану бил мааси. Һәм алимнәр шушы хадискә таянып әйттеләр, бу шундый вакытта булачак, әгәр дәген Аллаһ теләмәгән эшләр алар кешеләр арасында таралсалар, күбәйсәләр һәм гөнаһларны күрсәтеп кыла башласалар. Гөнаһларны яшереп түгел, гөнаһлардан уялмыйча аны күрсәтеп кыла башласалар, шушындый газаплар килергә мөмкин. Ва якуну таһһаратан лил муъминин. Һәм анда үлгән мөселманнар өчен бу чистарыну булачак. Шушындый Аллаһ Таала газап бирде, барчасы да вафат булды. Шунда вафат булган мөселманнар өчен ул чистарыну булачак. Ягъни алар кисәк кенә, кинәт кенә вафат булдылар, һәм шул сәбәптән Аллаһ Таала аларны чистартачак. Ва нақматан лил фасиқин. Һәм бу гөнаһлылардан үч алу булачак. Гөнаһлылардан үч алу булачак. Алдарак әйтеп киткән идек, кинәт кенә үлү ул кафирлар өчен кайгы хәсрәт. Кинәт кенә үлеп китү, кисәк кенә үлеп китү кафирлар өчен ул зур кайгы, зур хәсрәт. Чөнки әгәр дәген ул авырып ятса, ул уйлар иде, фикерләр иде, мөмкинчелеге булыр иде, тәүбә кылырга, Аллаһка кайтырга, тәүбә белән мөселман халәтендә үлеп китә алыр иде. Ләкин әгәр дәген кафир кеше кинәт кенә, кисәк кенә үлеп китсә, ул аларны әлбәттә берсендә эшли алмаячак. Һәм ул башка бер нәрсәне дә үзгәртә алмаячак. Әйтеп киткән идек, алар хакында кисәк кенә үлеп китү ул кафирлар өчен кайгы хәсрәт, кинәт кенә үлеп китү ул мөселманнар өчен киресенчә чистарыну булып торачак, диделәр. Умуру такуну кабла саа. Кыямат көне алдыннан булучы башка эшләр хакында әйтелгән бүлек. ما يكون في ذلك اليوم من الأهوال العظام ومن فزعها ما لا تطيق حمله النفوس. Кыямат алдыннан һәм кыямат көнендә булачак вакыйгалар хакында әлбәттә күп сөйләргә була, һәм аларны әлбәттә күп сөйләргә кирәк. Алар бик куркыныч, бик дәһшәтле вакытлар, һәм әлбәттә аны күтәрергә кешенең йөрәге җитмәячәк. Әлбәттә кыямат көне алдыннан булачак вакыйгалар һәм кыямат көнендә була торган авырлыклар, зур сынаулар әлбәттә аны күңел күтәрә алмый, аны хәтлек зур сынауларны. Чөнки ул көнне сабый баланың шәше агарыр. Сабый баланың, кеп-кечкенә сабый баланың шәше агарыр. Һәм йөккә узган хатыннар үзләренең йөкләрен ташларлар, балаларын ташларлар, һәм имезүче әниләр дә үзләренең балалары хакында онытырлар. Аны хакында Аллаһ Таала аят иңдерде һәм Хаҗ сүрәсендә әйтте: "Я әйюхан нас уттaqu раббакум." Әй кешеләр, әй мөселманнар димәде, Аллаһ Таала әйтте. Монда әй кешеләр, ягъни бөтен кешегә дә кагыла, Аллаһка ышанганы да, ышанмаганына да, барчасына да кагыла. Я әйюхан нас, әй кешеләр, иттaqu раббакум. Раббыгыздан куркыгыз. Раббыгыздан куркыгыз. Инна залзалатас саати шайъун азим. Дөреслектә кыямат көненең тетрәве ул бик олы нәрсә. Ул бик олы булган нәрсә, дөреслектә кыямат көненең тетрәве. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت. Ул көнне син күрерсең, кыямат башланыр алдыннан син күрерсең. تذهل كل مرضعة عما أرضعت. Имезүче үзенең имезә торган баласы хакында онытыр.
аны калдырыр, аны ташлар. Ва тадау куллу зати хамлин хамлаха. Һәм йөккә узган һәрбер ана үзенең йөген ташлар, үзенең баласын калдырыр. Ва тараннаса сукара. Һәм ул көнне, кыямәт көнне син күрерсең кешеләрне исерек халәттә. Исерек шикелле булырлар кешеләр, ва ма хум бисукара, ләкин дөреслектә алар исерек булмаслар, валакинна азабаллаһи шадид. Дөреслектә Аллаһның газабы ул бик каты. Дөреслектә Аллаһның газабы ул бик көчле диде. Кыямәт башланыр алдыннан әлбәттә бик куркыныч вакыйгалар була. Шулар хакында Аллаһ Таала әйтте, кыямәт башланганда кешеләр шушындый халәттә булырлар, аларны исерек шикелле күрерсең, ләкин алар исерек булмаслар. Дөреслектә Аллаһның газабы бик каты булыр дип Аллаһ Таала безне куркытты. Һәм үлгәннән соң терелү, шуның хакында сөйләшәбез. Хашр ул халыкларның чыгуы һәм дә җыелулары. Анас бин Маликтән китерелә, радиллаһу анһу, Аллаһыннан разый булсын. Анна раҗулан кала я Расулаллаһ. Бер кеше әйтте, эй Аллаһның илчесе: Аллазина юхшаруна ала вуҗухихим. Аяхшурул кафиру ала ваҗхих. Кемнәр йөзләре белән кубарылырлар? Әллә кафир кешеләр ничек иттертеп йөзләре белән кубарылырлар? Кала Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям, Аллаһның илчесе әйтте: Алейса аллази амшаху ала риҗлайни кадирун ан ямшихи ала ваҗхихи яумал қиямah. Аны кем ике аягында йөрерлек иттертеп барлыкка китерде, халык кылды? Әллә ул халык кылучының көче җитмәсме? Аны үзенең битендә йөрергә, яңадан халык кылырга диде. Бу Бухари һәм Муслим җыентыкларында килә. Нәрсә хакында сүз бара дигәндә, Аллаһ Тааланың аяты бар: "Ва нахшуруһум яумал қиямати ала вуҗухихим умян ва букма ва сумма." Андыйларны, кафирлар хакында сүз бара, андыйларны без кыямәт көнендә торгызырбыз, кыямәт көнендә каберләреннән кубарырбыз, битләренә таянган халәттә. Ягъни кеше йөри ике аягында йөри. Ләкин кыямәт көнендә кафирләрнең халәте, алар аяклары белән йөрмәсләр, алар битләре белән шуышып йөрүчәкләр. Һәм аңлап бетермичә Анас бин Малик та шундый сорау бирде: ничек иттертеп кеше үзенең йөзе белән йөри алачак? Кеше бит инде ул аякта йөри. Ничек иттертеп кеше үзенең битендә йөри алачак дигәч, Пәйгамбәрбез әйтте: Аллаһ Таала аны ике аягында йөртә алды икән, Аллаһ Таала аны битендә дәген йөртә алачак диде. Һәм алар битләре белән йөриячәкләр, битләре белән кубарылачаклар, ягъни битләре җирдән сүртенеп, җирдән үстерелеп барылачак, һәм алар шуның өстенә суқыр булачаклар һәм сөйләшә алмаячаклар, телсез, үзебезчә әйткәндә, асумма һәм дә саңгырау һәм дә ишетмәүче, шушындый халәттә Аллаһ Таала кафирләрне кубарачак. Битләре белән йөриләр, үзләре күрмиләр, үзләре ишетмиләр, үзләре сөйләшә алмыйлар. Шушындый халәттә Аллаһ аларны кубарачак. Ва маъвахум җаһаннам. Аларның кайтыр урыннары, аларның сагану урыннары булыр җаһаннам. Куллама хабат зиднахум саира. Аның эссесе кимегән сайын без аны арттырырбыз. Җаһаннамның эссесе сүрелгән сайын ул эсселекне без арттырып, үстәп торырбыз диде. عن سهل بن سعد رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. سهل بن سعد تنكترلا الله تعالى إلشس أيتدي: يحشر الناس يوم القيامة على أرض بيضاء. قيامت كنا كشلر قبار اللرلر أق بلغان بر جيردة عفراء هم أول بك أق بلر. قيبر غالمنار أزغنا anlatma berip gittiler, hem ettiler ezgine kızıl tüske yakınırak bulur. Ak tüste
ләкин үзе әз генә кызыл төскә якынайтылган булыр. Кәкурсатин нақи, ак он шикелле булыр. Ак он шикелле әз генә кызыл төскә авыштырылган, якынайтылган шушындый ак җирдә алар кешеләр кыямәт көнендә торгызылырлар. Ләйсә фиһи аламун ли ахад. Һәм шушы җирдә бернинди билгеләр дә булмаячак. Бернинди билгеләр дә булмаячак. Бер җир икенче җирдән бер нәрсәсе белән дә аерылып тормаячак. Тип-тигез шушындый җир булачак. Бу дөньяда әлбәттә бар төрле билгеләр, таулы җирләр бар, һәм түбәнрәк җирләр бар, нәрсәседер чыгып торган, нәрсәседер батып торган, төрле тигезлектә елгалар белән булган төрле җирләр бар. Ләкин кыямәт көнендә кешеләр ап-ак мәхшәр мәйданына җыелачаклар. Ул җир башка җир булачак, ак төстә булачак һәм анда бернинди дә билгеләр булмаячак. Бөтен җире дә бер тигез булган, тип-тигез шушындый җирлеккә алар җыелачаклар. Һәм Әбу Зәрдән китерлә, Аллаһу Тәгаләне разый булсын, инна садиқал масдуq хаддәсәни анн-наса юхшаруна аля саласати афваҗин. Һәм ул әйтте, дөреслектә диде, Аллаһу Тәгаләнең илчесе әйтте, кешеләр 3 төркемгә бүленерләр, ягъни 3 төркем булып кыямәт көнендә кубарылырлар. Каберләреннән чыкканда алар 3 төркемгә бүленерләр. Фаужан ракибина таимина касин. Бер төркем ул утырган халәттә һәм ризыкланылган халәттә һәм киенелгән халәттә булырлар. Ягъни ризыкланылганнар, киенгәннәр һәм дә алар нинди дә булса хайванга утырган халәттә алар кубарылырлар. Ягъни җыяу йөрмәсләр һәм аларга эсселек әлбәттә зыян китермәс, киенгән булырлар һәм аларның ашыйсылары килмәячәк, алар ризыкланылган булачаклар. Ва фаужан тасхабухумул малаикату аля вуджухихим. Һәм икенче бер төркем булыр, аларны фәрештәләр битләреннән куарлар. Битләреннән куарлар аларны фәрештәләр. Ва юхшарун насу фаужан ямшуна ва ясун. Һәм өченче төркем шундый булыр, алар үз аякларында йөрерләр һәм кызу атларлар. Кызу үз аякларында йөрерләр, атларлар. Юлқиллахул афата аля захр. فلا تبقى حتى إن الرجل لا تكون له الحديقة يعطيها بذاتها القتب لا يقدر عليها. Һәм шушы 3 төркем хакында галимнәр төрле фикер әйттеләр, кайберләре әйттеләр, бу кыямәт көне алдыннан булган җыелу булыр. Кыямәт көне алдыннан булган җыелу булыр диделәр, кайберләре әйттеләр, бу кыямәт көнендә диделәр. Ләкин кыямәт алдыннан булуы хакында алар дәлил китерделәр һәм дә әйттеләр, Аллаһу Тәгалә ул вакытта һәр бер йөри торган хайванны юк итәр. Өстенә атланып йөри торган хайванны һәрберсендә юк итәр. Хәтта кеше үзенең бакчасын, кыйммәтле бакчасын нинди дә булса берәр нинди хайванга алмаштырырга теләп, аның өстенә утырып бару өчен. Ләкин ул аны таба алмас диде. Ягъни нәрсә хакында бу нинди хадис? Бу бик авыр хадис, ягъни бу хадисне аңлауга әлбәттә күп вакыт кирәк һәм галимнәр дә аңны төрлечә аңлаттылар. Кайбер галимнәр аңлаттылар, кешеләр кыямәт көнендә 3 төркемгә бүленәчәкләр каберләреннән чыккан вакытта. Беренче төркем ул хайванга атланган халәттә, киенгән һәм ризыкланылган халәттә булачаклар. Һәм кемнәр соң андый төркем дигәч, алар әйттеләр, изгелекләрдә ярышучылар. Изге гамәлләрдә ярышучылар, бер-берсен арттырып, күбрәк изге гамәл кылырга теләүчеләр, менә шушындый халәттә алар кубарылырлар, шушындый халәттә алар булырлар диделәр. Һәм фәрештәләр кемнәрне битләреннән куып сүртеп бардылар, алар хакында әйттеләр, алары кафирләр, алары Аллаһтан ярак булган бәндәләр, фәрештәләр аларны шулай төртеп куарлар.
Һәм кемнәр алар аякларында, үз аякларында кызу йөрүләр, йөгереп барырлар, алар хакында әйттеләр, изгелекләре белән хәерсез гамәлләре бергә кушылган мөселманнар. Ягъни мөселманнар, гади мөселманнар, аларның бар изге гамәлләре дәгән, аларның бар хәерсез, гөнаһлы гамәлләре. Изге гамәлләре хәерсез гамәлләре белән кушылган мөселманнар, алар ашыгып барырлар диделәр. Һәм башка галимнәр әйттеләр, бу инде кыямәт көнендә кубарылу, кайбер галимнәр әйттеләр, ул бу дөньядагы кубарылу. Әйтеп киткән идек, кыямәт көненең бер билгесе ул да булса ут чыга, һәм ул ут кешене мәхшәр мәйданына җыя дигән идек. Ул ут кешене мәхшәр мәйданына җыя. Кешеләр йокласа, ул ут тагын шушы җирдә тукталып торачак. Кешеләр уянып дәвам итә башлагач, ул ут та алар артыннан иярәчәк һәм аларны мәхшәр мәйданына җыячак. Менә шушы мәхшәр мәйданына җыелган вакытта, дип кайбер галимнәр аңлаттылар, ул да булса кешеләр 3 төркемгә бүленерләр. Кайберләре алар хайваннарга атланган халәттә шушылай тертеп барырлар мәхшәр мәйданына, кайберләре ашыгып барырлар, кайберләрен фәрештәләр куып алып барырлар диделәр. Әлбәттә, ничек булачагы хакында әлбәттә белүче Аллаһ Таала, һәм бу Ан-Насаи җыентыгында килгән хадис булып тора. Менә бу кыямәт көне башлангач була торган нәрсәләр кешеләрнең каберләреннән кубарылулары һәм кешеләрнең Аллаһ каршына юнәлүләре булып тора. Икенче дәрескә иншаллаһ шулай ук дәвам итәрбез кешеләрнең нинди халәттә кубарылулары хакында һәм кыямәт көнендә булачак башка вакыйгалар хакында сөйләшеп китәрбез иншаллаһ. Субханакаллаһумма бихамдик, нашһаду ла илаһа илля анта, астагфирука ва натубу илейк. الله أكبر الله